май айында Калеп яңа буын җыйыны яшь башкаручыларны, шагыйрь һәм композиторларны берләштергән Безнең җыр лабораториясын башлап җибәргән иде. Безнең җыр проектында шагыйрь, композитор һәм җырчылар командаларга бүленеп, берничә ай дәвамында яңа җырлар иҗат иттеләр. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында иҗат лабораториясенең финал концертына җырлар сайлау этабы узды. Безнең җыр иҗат лабораториясенең ярымфинал этабында башкаручыларның осталыгын мәртәбәле жюри бәяләде. Композиторлар җырларның аһәңенә, музыкаль яңгырашына, шагыйрьләр шигырьләрнең эчтәлегенә, мәгънәсенә игътибар итте. Әгәр дә безнең киләчәгебез турында, милләтебезнең киләчәге, җырыбызның, моңыбызның, туган телебезнең киләчәге турында уйлыйбыз икән, һичшиксез иң беренче чиратта яшьләргә игътибар итәргә тиешбез, аларга зур сәхнә бирергә тиешбез. Менә бу яктан караганда безнең җыр лабораториясе үзенең максатына ирешә дип уйлыйм мин. Җыр ул кешегә шулкадәр тиз барып җитә. Җырны машинада барганда җырларга тыңларга була. Аны кухняда ашарга әзерләгәндә исә ашап утырганда тыңларга җырларга була. Концерт залларында тыңларга була. Гомумән җырның мәйданына искиткеч. Җыр катнаша. Минем шигыремә язылган, чөнки без Миләүшә Хәйруллина белән шын кызу иҗат процессына кереп китеп, бер генә җыр түгел, ике җыр. Тәнәпшән жюри җәй айларында язылган 30 җырдан финал концерты өчен 19 җырны махсус тавыш бирү белән сайлап алды. Барысы да профессионал, ләкин менә һәр җырчыга теге үз шагыйрь кирәк бит инде менә, әйме, үз композитор сине аңлый. Бер җыр тамашачылар хозурына калдырылды. Әлеге җырга интернет сайтында теләгән һәр кеше бәясен бирә ала. Тавыш бирү бер атна дәвамында барачак. Milli җыр, ул синең халкыңның йөрәген, аның күңелен ачып бирә торган булырга тиеш. Ул сине алып кирип китәргә тиеш. Безнең җыр иҗат лабораториясенең финал концерты киң кулачлы булыр дип көтелә. Ул Татарстан АССРның 100 еллыгы уңаеннан киләсе елда уздырылачак. Без инде бераз өлкәнрәк буынга кирип барабыз инде хәзер һәм шушылай ук тәҗрибә белән уртаклашырга һәм әлбәттә яшь иҗатчылар белән алга таба эш итәр өчен иҗат итәр өчен безгә бу проект мөмкинчелекләр бирәчәк. Иң яхшы дип табылган җырлар проектның финал концертында эстрада симфоник оркестрына кушылып башкарылыр дип көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.